Жаяулы Роберт Исламов. Точно, в натуре. Давай быстрее. Мындан. Қорықмағыз, рисковать. Мені психологта керек, мен елқау. Алло, мы ищем таланты. Есть что такие среди вас? Шоклар кебек жиі бұл айтып барабыз. Бүгін яңалыклар түгел тапшыруының қонағы Лейсен исемлі ғажайып шибәр туташ. Аны ничегрәк итеп таныштырсак дөрес булыр икән, әйме? Ул безнең психологта, ул безнең массажистта, ул безнең риэлторда һәм Многофункция. Күп кырлы талант иясе. Күп кырлы талант иясе. Безнең максатыбыз ничек блогер бар бит әле безнең, әйе. Biz bit mында артистларына шақырға демеген бит. Менә, нәк өстенә басып. Йолдызлы кунакларны шақырға біз тиешбез. Менә йолдызлы кунак бит инде. Безнең әйе тапшыруыбызда ниндидер билгеле җырчылар гына булмаячак, хөрмәтле караучыларыбыз. Гомумән безнең Казаныбызда яши торган төрле һөнәр ияләре дә безнең менә шундый тапшыруыбыз геройлары булып чакырыла алачак. Шуңа күрә алдан ук әйтеп куйыйк әле, Роберт, теләгегез бар икән, безгә языгыз әле. Языгыз, сездә. Бездә киләсе сүзләребез бар дип. Бу ят кунак, димәк, без июньгә нәтиҗәләр ясыйбыз, йомгаклау. Тәмамлыйбыз шулай без июньне. Җәйнең беренче ае да тәмам. Бердә җибәрәсе килми, тотып. Дөресен әйткәндә ачу чыга. Нәрсәгә? Июнь үтте дә китте. Нәрсәләр безне борчыды, әйме? Әлеге җәйнең беренче аенда. Нәрсәләр борчыды? Мәсәлән, мин үзем башлап җибәрим, әйбә. Әйдә. Ул мине борчымаганда, ләкин ул казанлыларны дөресрәк әйтсәк, безнең автомобильчеләрне борчыган бер вакыйга, ул Миллениумның яртысын ремонтка ябып куйдылар. Менә хәзер инде өстәвенә менә үзәктән монда бүкләрдән төшәм, хәзер Миллениумда, гомумән парк, Горький паркы тирәсендә безнең бүкләр тагында күбәйде. Менә шунысы мине борчый. Һәм бу хәбәрне җиткерде безнең автоюртүчеләрнең иң атаклысы. Җаяулы Роберт Исламов. Мин 2018 елдан бeri машинасыз. Сине бу проблема нигә борчыйсың, дустым? Хәтта мен барып телефонда отырсам да, аның йөртүчесе психолога күбрәк әйме. Син аңа карап син дә ашык. Точно, в натуре. Продолжай. Әйдә. Кабахатлар. Менә шундыйрак тотта инде. Юк, бу беләсеңме? Теге алда утырганда күз тәрәзәңне төшереп, әйме алдага, давай быстрее дип син дә кычкырасыңмы? Кычкырам. Мин кычкырам. Менә гүзәл. Менә сорау хәзер син кычкырганба. Гүзәл. Синең кайчанда булса, рульдә йөргәндә, сүгенгәнең булдымы? Үз эшеннән генә. Нинди сүз менә, үз эшеңнән? Әйтмим инде. Әйдә, Миха, әйтә барамы, син булай дирсең, ярмы? Иң яраткан сүзең бар име? Юк, инде җүләр, алай димим. Юк, бу татарчасы. Мин әтидән өйрәнеп калган сүз ул. Нинди? Безнең әти шундый менә алда берәр нинди тормозить итеп бара торган, ике полосаны бер итеп бара торган бер йөртүч була икән, әйме? Уларны шундый тәмләп, әйбәт сагаррак дип әйтә. Беләсезме? Шуңа күрә алай-болай ишетсәгез, юлда барганда. Бу миндә булырга мөмкинме инде хәзер? Сарык дип. Ярый, Роберт, әйдә дәвам иттерик әле. Менә безнең бит инде Ләйсән белән таныштырдык. Шулай да Ләйсән, бәлки без синең турында нәрсәдә булса әйтми калганбыздыр. Мин добавить иттем үзем блогер. Блогер, начинающий. Башлап җибәргән бу. Хәзер инде дәвам итүче блогер булырсың дип ышанабыз. Менә мәсәлән, мине, әйме, нәрсә кызыксындыра хәзерге вакытта, әйме. Безнең инде яңалыклар түгел дигән тапшырайм. Моны эзләп килгәнем. Кешенең кайсы гәүдәсенең кайсы өлешенә басып, әйме? Менә булай инде тегене экстаз халәтенә җиткереп була. Сыйпыйсыңмы син анда? Шымытасыңмы син? Юк, бу сорауга хәтта мин дә җавап бирә алам, Роберт. Һәрбер кешенең ул җире аерым инде, шулай бит инде. Но бөтен кешенең колак. Да. Әйе. Колагыңа? Баш. Менә колактан башлана бит инде бөтен чувствительность. Әйе. Менә колактан. Чувствительный органы. Әйе. Чувствительный часть безнең колактан башлана. Әйе. Так, соңыннан менә колак. Бик кешене гаҗап итәсең килсә инде. Әйе. Дәвам итегез.
Давам етіңіз, тоқтамаңыз. Егетлерге қағыла, қызларға қағыла, Әйе. Не, Құлақтан. құлақтан башлана, міне құлақтан асқа лесен құлақтан асқа табы түшеме. Әлі үске өмірге керек ме? Башқа асқа табай. Асқа табы. Демек, мына бұл үліші түбәсейме? Оның қадар түгелейме? Нет. Жоқ. Мына мен жоқ, мына мен өзімнен шығып айтам. Мәселен, кішінің мына отышын қытықлайсың бетін олай айтасың бет деймі? Деп кетесің мені. Неше кетіп кетесің? Ұлықлардың бары текіне яқшысың мұна сөйлесі келе башы. Бұлай сөйлес, бұлай айтасың, миллениум яптылар. Роберт, тоқтады, алайса сен бек қоты қызып нервылана башағанда бұлай айтыр егет кішілер обычно яраталар массаж головы. Көбісінше келер массаж головыға. Вот, ол просто... Келішім. Нешік деп аңлатайым. Нешік бар мені? Чистарына алады, башлары ял ете. Менем әті әйтірге яратайын. Мен массаж башыма эшләсәм, менем теге акчалар көбірек келе бар. Не ведь оказывается. Оказывается. Так что вот это тоже работает. Yok, şundan da şunlar ettin. Bundan üst kötü olmanıp gidersen bu benim yaratkan orunlarım diyor mende. Arkada mına. Yok sen niye bana көрсетесің? Мен бит массаж жасарға жиymıyım. Мен көрсетем генә, гомнәр. Бусына гына түгел, без бит тапшыру яздырабыз бит. Yok, bütün совет хатын кызларга ирләренең күп акча эшләсе килсә, пожалуйста. Моторым? Yok, bu resmen hiç kirişe. Мен генә массаж ясыйм үйдә. Моторым әйдә, син дә инде башла. Демәк, ул синең бик бай кеше. Хатыны. Үзенә күрә байдыр инде. Сказочно богаты. Тик акчасыз кеше бай була. Массаж ясыйсың, акча бирәсең. Yok, бит ул мужларга не касается. Бу хамын бүтүнләргә үз үстенә ала да куя. Акча дигәндә, ничек инде акча дигәндә үзеңә алмаска инде, Роберт. Яра, иреңә ясап карарсың. Давай. Соннан бер айдан тикшерәсең, акчасы күбәйдеме юкмы? Лә, менә массаж дип әйтәбез, әйме? Ләйсән, менә Роберт, син хәзер бик тыныч кына утыр. Не напрягайся дип әйтәм инде, әйме? Туры кара әнәтендә, әйме? Менә минем маңгайдагы нигә бичәгә карагыз. Менә Роберт туры карап торасың инде, әйме? Бик не напрягайся, бик елмаймасаң да була. Гадәти генә синең менә шундый кыяфәтең, әйме? Ләйсән, син бит әле безнең биткә массаж ясап, кешене тагында теге ничек дип әйтәләр әле? Яшәртә аласың, әйе. Менә Робертка әле хәзер йөзендә ниндирәк точкаларын массажларга кирәк. Тиз арада. Үзенчә ул яшь күренә, конечно, меня карт күренә дип әйтмәс. Но бөтен кешегә полезно будет. Мәсәлән, нинди? Скульптурно-букальный массаж, чөнки безнең бөтен скульптурно-букальный массаж үзеңә кирип алышына кирип ясала, чөнки безнең бөтен мышцалар, менә безнең теге чувствительный эмоцияларны җыябыз бит. Дөрес әйткәндә. Бөтенесе шунда җыела. И безнең мәсәлән биттә не напряженный булырга тиеш мышцалар. И как раз таки без массаж ясаганда biz аларны чыгарабыз менә шул напряженияларны, кешенең эмоциясе күбрәк җиңел булып китә. Бар җылаган кешеләр дә чөнки, потому что үзенә җыйган кешеләр күп. Конечно, теге яшь булып китә инде битләр. Когда син бөтен авырлыкны чыгарасың, тем более бит күтәрелеп китә, чөнки мышцы расслабляются. Монда бик сложный процесс, но... Бар маның җиңелчәсе менә безнең тамашачыга күрсәтергә ничек башлар, мәсәлән, булай башлап җибәрәсең дә менә. Бuna не поможет, тренинг Роберт. Ул беләсең ничек, 3 минутлык бар, булай башланып китә, булай, соңыннан итәсең, булай, соңыннан булаймы белән, ничек бар маның 3 минутлык шундый бер массаж. Самый оптимальный иртә белән торгач, менә булай итеп куябыз да, менә моннан күтәрәбез. Моннан Колакны өстенә кадәр кире төшерәбез. Шулай бер 20 тапкыр эшләсәң, уже безнең биттәге отеклар бетеп китә. Юк, менә булай итеп тотырга кирәк. Ничек минуттан тотасың, минуттан тот әле. Менә мин инде күрсәтә алмыйм, булай. Ой, прям җиңел булып китә. Минем икенче ягым анда юк. Ничисең соң син менә шушылай итеп тот әле ике бармак. Менә булай бит инде. Менә булай. Менә катырак бас. Ой, блин, рәхәт булып китте. Яшәрдеңме? Галәмәт, яшәү табылмый сине. Сразу ишек булмый инде. Сразу булды, менә сизәм. Мен сизәм ничектер, мен хәтта торасы килә башлады. Бер ай сайын, көн сайын торып иртә белән эшләсәң, точно булачак. Давай эксперимент ясыйбыз. Эксперимент айда. Давай, бер ай буе. Мин бер ай буе ясыйм, син бер ай буе ясыйсың. Давай. Кем тизрәк яшәрәчәк? Давай. Булай. И брови желательно тоже приподнимайте, ясарга кирәк. Карагыз сез, карагыз, бу бик файдалы.
Менә булай. Дөрес икән дип тикшерәм. Минеке бит бу. Аны кулага итәргә кирәк. Син каян беләсең, син ничек мине эшләгәнемне карап, бит каты басам. Син сыйпап кына утырасың. Күбрәк беләсегез килсә, миңа процедурага килеп бер аласың. Бөтен секретларны ачам. Ишетәсезме сез? Яшәрәсегез килә икән. Безнең тамашачы ишетәдер дип уйлыйм. Ләйсән янына рәхмәт итегез. Яшәрәсегез килә икән, юл итәсегез. Юк, чынлап массаж белән яшәреп була, әйме? Кешеләр бит үзләре, мәсәлән, мин обучение үткәргән могу, и уже кеше уже үз-үзенә массаж ясый ала. Там, и не надо сиңа йөрергә, массажга акча итәргә булып говоря. Син можешь үзеңне үзең яшәртеп. Килешәм. Как раз хочу августның ахырларында обучение. Опа, сабантуй турында сөйләлем әле. Менә сабантуй турында сөйләмә. Синең темаңа яткан темаңыз. Җәмәгә, без әлеге теманы июнь буе. Апрель ахырында сөйли башладык без. Апрель, май, июнь менә хәзер без аны нокта куябыз сөйләйдек сабантуйлар турында. Ләйсән дә сөйләр яраткан темаң дисең, әйме? Безнең июнь бит инде сабантуйларга бай булган. Сөйләмә, аннары тагы әйтәсең бит, мин генә сөйләдем дип. Ярый, килешәм. Безнең Татарстан күләмендә, төрле районнары һәм шәһәрендә инде билгеле булганча традицион рәвештә сабан туйлары гөрләде, әйме? Син Ләйсән менә мәсәлән сабан туйга кайттыңмы? Кайтмадың. Ашарга гына кайттым. Син сабан туйның үзенә чыкмадың. Юк, чыкмадым, серьезно. Димәк, кунакка гына кайттың. 2 ел чыкканым юк сабан туйга. 2 ел. 2 еллап. Минем дә чыкмады. Не, син кайсы районнан? Этне районынан. Этне районынан. Этнеде сабантуйларыбыз да бит инде. Шәп сабантуйларыбыз да бит инде. Әйме? Һәрбер авылда. Районный центрда тоже. Менә ярый, без инде сабантуйларны кузгаткач, инде кайсы якынрак? Менә шәһәрнекендә гүләйтергәме? Рәхәтрәк авылныкындамы? Ну, халык азрак бәрбер авылныкында. Анда бәрбер үз кешеләр чыгасын, сөйләшергә кеше бар, йөрергә кеше бар. Бәрбер утырырга кеше бар. Утырырга кеше бар. Кич утырырга да хәтта инде соңыннан. Шәһәрнекендә бит инде анда 1-2 тапкыр гына булганым бар, честно теге. Баша урта башлый. Аның халыкның күплегеннән Нәкъ шулай. Энергияны суралар. Менә как раз массаж ясый барасың, тегенсең булай йөрисең. И, кстати, анда бит менә авылга кайтасың, шәһәр кешесе кайта, авыл сабантуена күбесенчә. Туганнар белән җыелышып, шунда утырырга, кичләрен бергә шашлыклар пешереп тора. Ул менә бер үзенчә ничек дип матур гореф-гадәтең дә бар. Традиция. Безнең дә шулай. Шуның өчен кайтабыз авылга бергә. Күңелгә чынлап рәхәт булып китә, әйме? Үзеңнең танышларыңны күргәч, һич уйламаган кешене очратсаң, әйме? Ниндидер яңалыклар белеп килү. Нәрсә дип әйтелгәндә, әйме? Бер гайбәт ишетү. Безнең дә шул. Туганнар җыелалар, әйме? Ләкин менә сабантуйга төшмиләр. Менә. Тоже шәп бит инде, әйме? Ихатада утыралар, шашлык манда, ниләр шулар пешереп шулай матур күренеш. Ул ихата дип сөйләшә, ул башкорт, башкири ягына кайтасы. Юк, ихата гүзәл. Син разганы бу диалект, әйме? Һәм аны Башкортстанда гына түгел, аны Татарстанда да сөйләр, ул безнең башкорт ягына якын регионнар, районнарда. Көнчыгыш районнарда безнең Татарстанда алар шулай сөйләр. Мисал, буада ихата диләр бугай. Мәсәлән, шулай. Юк, буада буа диләр. Баулы, Азнакай, Мөслим, Актамыр. Сездә ине нәрсә дип әйтәләр? Бездә дә үй диләр менә. Бездә дә үй диләр. Синең ызбаны башка ниләр белән тисең? Ызба диләр ул, мәсәлән, Нурлат якларында, Аксубай якларында менә. Безнең буада туганнар баралар, ызба диләр, аланнар диләр. Буада шулай диләр. Дорожныйда шүпрәләр шулай ди. Бу Мишар яклары алар ызба дип әйтәләр. Ызба дип әйтәләр, Ихатаны татарлар да ихата дип дәшәләр. Ихата дипме? Әллә. Йорталда ихата. Сез просто Казанның бу ягында булганга күрә, сезгә ул таныш түгел. Булар инде, Сорман, Сорманнар шулай ихата сөйләшә. Сорманнарда шулар сөйли бит. Сөйлиләр. Вактанышлар шулай сөйли. Җиләккә чыкканыгыз булдымы соң әле берәрегез? Юк, әле бит бездә пешмәде. Сездә пешмәде, этнәдә пешмәгән. Юк, әле пешеп кенә киләләр әле алар. Сезнең якларда пешкәнме икән? Ой, чиләк тутырып килдек без әйе. Мош бу атнада кайтсам пешкәндер. Безнекеләр, мәсәлән, ихатага чыгып, шуның кадәр җиләр алар. Ихатага чыгып, ихатадан бер. Алай түгел, ихатага чыгып. Безнең ихатада үсә. Үзең аңламыйсың һаман әйе. Ишек алды что ли ул сезнең ихата дигән әйбер? Шулаймы ни? Ну, конечно. Мистер Сидр ичемлеген ичеп,
Якынча 35-38 кеше халак булган. Син ишеттеңме аны турыда? Әлбәттә, Бу инде мин Ульяновскида башланды, Самар өлкәсендә, шулай ук Удмуртиянең кайбер районнарына эләккән әлеге эшмәлек, шулай ук Татарстанга эләкмәде ялгышмасам, әйме, ләкин аның шул 35-е халак булды диләр, 50-гә якыны больниста ята. Менә шундыйрак хәлләр мин моны. Бик бер дә матур вакыйга да түгел инде, әйме бер дә күңелле күренеш түгел, ләкин бу тагын бер тапкыр спиртлы эчемлекләрне эчү ярамый дигән кисәтүне исбатлаучы бер хәл. Әйе, килешәм. Гомумән, андый эчемлекләргә ушыгыз китмәс инде. Зинахар өчен җәмәгать туктагыз инде. Эчемлек, шундый спиртлы эчемлекләр эчүдән. Гомумән, без аларны разливухлар дип атыйбыз бит инде, әйме? Андый бер. Без анда кирмәйбез, сез анда кирмәгез. Туктагыз, ул начарлыктан. Менә миннән үрнәк алыгыз. Мин бит эчмим. Бокс белән шөгыльләнә. Эчмим. Тартмый дип тә өстәрин тарта. Юк, тартам. Әйе. Гаиләмне тартам. Анда эшне тартасың, әйме. Илшат Рахимбай дигән татар кинорежиссеры үзенең Россиягә үз премьерасын тәкъдим итте. Күрсәтте. Ягъни 22 июнь көнне Казанда Микулай фильмын халык ниһаят карарга күрде. Ләйсән, син гомумән аны турыда нәрсә дә булса ишеткән булмадыңмы? Ишеттем, күрдем, Инстаграмда кешеләр бик күп бардылар, обычный блогерлар бик күп посетить итә. Менә, обычный был, синдә барырга тиеш инде бит. Ну, бит әле мин теге башлап җибәрүче генә блогер, шуңа күрә мине чакырмадылар әлегә. Гомумән барга уйлыйсыңмы менә? Безнең ватан. Кино карарга яратам. Вот серьезно барып кайтырга була, дип уйлыйм. Монда бит өстәвенә безнеке бит, ул үзебезнеке. Аны бит татар кешесе төшергән. Отзывлар укып карарга кирәк инде бар алдыннан, но монда бит әле нәрсә дигән, менә бит гүзәл син тапшыру башланыр алдыннан таныштырды бит, психолог да дигән инде, әйме? Монда менә без Илшат белән сөйләшеп алган, Рахимбай белән. Ул как раз таки менә нәрсә диде, психологик моментлар бик күп диде. Психология белән шөгыльләнүчеләр сезнең өчен әлеге фильм бигрәк кызык була диде. Тогда мин обязательно барачакмын инде. Мәҗбүри, юк, бу безнең өчен дә мәҗбүри, без аны карарга тиешбез. Юк, һичшиксез без монда барачакбыз да, Роберт караячакбыз да аны. Әйе, әле үз фикеребез белән тагын бер бүлешербез әле, әйе, тапшырда. Ләкин менә тагы бер шулук сүземне кабатлыйм. Безнең Татарстаныбыздагы талантлы егетләрнең менә шундый иҗатын, әйме, аларның иҗат җимешләрен biz de хупламасак, аны тагын кем күтәреп алыр. Фикерем шундырак һәм гомумән Илшат. Килешәсең, һәрбер тапшыруыбызда без үзебезнең Татарстандагы талантлы егет кызлар турында сөйлибез. Яшәй булырга тиеш дә бит инде. Әйе. Алло, мы ищем таланты. Есть шул такие среди вас? Ләйсән, синең үзеңнең бәлки берәр әйтәсе килгән фикерең, җиткерәсе килгән сүзләрең бардыр. Сез менә хәзер сөйләп утырдыгыз, Татарстан турында, менә безнең теге үсеш турында, әйме? И менә Казан, безнең Казан, без теге творческий яктан гына түгел, булай да менә скоро карашлар буенча уже без Мәскәү уровенына барабыз. Иншалла. Иншалла. Аллага шөкер, даже вот недвижимость яннан әйтәм инде мин. Хәзер кино кызыксынам. И в скором времени, Алла бирсә, киләчәктә безнең Казан зураячак. Прям ширинага карап, киңәяшәк, күбе, мәсәлән, хәзер авыл читат иткән районнар дип әйтгәндә Казан ягына кергән, алар керәчәкләр шәһәр исеменә. И мне кажется, Казан бер 5 елдан соң вообще Мәскәү уровенына җитәчәк. Biz tворческий яктан гына түгел, и шәһәр буларак та зураябыз. Менә син чынлап та күчемсез миллек белән кызыксынам дидең, әйме? Менә хәзерге вакытта күчемсез миллек өлкәсендәге эшләр ничек бара? Кешеләр алалармы, сатып алалармы, кыйммәтсенмиләрме? Бәяләр бик нык сикердеме, әлегә бер тирәдә торамы? Әйе, менә ничегрәк хәзер ул? Недвижимостьта күчемчек миллектә дип әйтгәндә Ямасыз өчен, чөнки анда гел бәяләр төшмәй бер кашанда, алар үсәләр генә. Киресенчә үсә генә. Алар төшергән может 100 меңгә, 200 меңгә, а так теге штук миллион
Түшіп бір қашанда отырмай яшап. Менә хәзерге вакытта күчемсез миллек сатып алу өчен әйбәт вакыт. Менә хәзер именно җәй көне әйе. Ни өчен? Чөнки новостройкалар, Әйе. алар выгодный ставкалар бирәләр. Мин теге ачылмагыз иде дөрес әйтә алмам. Алар ставкалар хәзерге вакытта бик әйбәт, уңайлы вакытларга туры киләләр. Сез ике төрле, мәсәлән, новостройка алганда бәрбер бит ипотекада ставкасы низкий. Ага. А мәсәлән, вторичка алсаң, анда намного выше ставка. Да. И когда син застройщиктан сатып аласың, син получается аның ягыннан да, мәсәлән, әле төзелеп бетмәгән недвижимость, үзеңә кара син мәсәлән төзелеп бетергән вакытта син ипотеканы намного азрак түлисең. Анда мәсәлән 3.2% менә шул тире. Мәсәлән, кеше түләргә тиешле 35 мең, ул аена 15 мең түләп бара. Пока что төзелеп бетмәгән комплекс. Ну, шәп. Димәк, фатир аласыгыз кирәк. Бар, чөнки шуңа күрә бит инде кешеләр риэлторларга башлыйсызлар, алар күбрәк возможностьларны беләләр. И когда син аласың икән новостройка, яңа дом, сиңа түләргә кирәк түгел риэлторга да, синең өчен только застройщик отвечает. Поэтому вторичка белән новостройка арасында бик зур аерма. Мин ул секретларны белгән булсам, мин алган булыр идем үземә новостройка. Менә шундый нечкәлекләр. Син дә фатир алган идең, әйме? Менә шундый нечкәлекләр бар, әйе. Менә бу син әйтәсең, җәй көне алу күпкә отышлырак дип. Ул менә хәзер по-моему 30 июньгә кадәр күп менә шундый возможно. Аннан соң арта башлыймы ставкалар? Чөнки скоро мәсәлән август ахырына кадәр студентлар килә башлый. И немножко бәяләр арта башлый, анда бит тоже бар. Яңа ел алдыннан тоже кешеләр күп ала башлый, чөнки анда тоже бераз бәяләр бер урында тора. Шуңа күрсә. Хәзер менә җәй вакыты әйбәт, и кыш. Җәй һәм кыш. Кыш башы дип әйтәләр. Отышлырак. Бәяләр төшсене ул әзрәк, Роберт. Ну, ярый, ну төшсә син аласыңмы, аласыңмы син әгәр дә менә хәзер төшсә. Ничә әйтәсең? Берәрсенә дисең менә. Гомумән менә чынлап та бәяләр арта бит инде, әйме? Ну, анысы шулай. Стеуна бит әле безнең Казаныбызда инде. Тем более хәзер без скоро алабыз, нәрсә Мәскәү районына җиткәч инде, анда тем более да ташар. Күрәсең менә бит. Менә Мәскәү бәяләре белән чагыштырганда бездәге бәяләр күпкә түбәнрәкме? Әзрәк. Без Питерда да арзанрак даже, Питерда әйтәсем. Бездәгедән. Анда да можно выгодно. Казанда бәяләр әйтмәсәм мин. Конечно. Санкт-Петербургта фатир бәяләре Казанга караганда арзанрак, әйме? Можно да, шулай әйтергә. Теге әйтәсем килми дип, намного бик күп преимущество, разница бар. Анда да шул новостройкалардамы инде ул? Вторичкада да шулыкмы? Икенчел торак дип әйтегәндә, әйме? Теге ияләнелгән всегда выгодно покупать не новостройку. Әйе. Чөнки син можешь потом выгодно продать. Да. Ул бит как инвестиция идет. Ул прям целая наука, аны өйрәнеп бетергесез түгел. Да. И шуның белән кызыкта инде. Мин бит яратам яңадан яңа әйберләр өйрәнергә. Постоянно менә хәрәкәттә булып торырга, бер урында гына утырсам, как будто минем тормыш югала барган шикелле. Юк, ул бүтән кешегә дә шундый ук киңәш биреп тә була. Бит инде бер урында гына утырсаң, ул ничектер менә теге мүкләнә башлыйсың. Мин әйтәсем ки, курыкмагыз, рисковать. Ничек булай? Тормышта үзегез теләгән әйберләрне чыга ашырга, тырышырга кирәк. Мана син үз тәҗрибәңнән чыгып әйтәсең. Ул менә зона комфорта дип әйтәләр бит руслар, әйме? Аннан чыгарга кирәк, ялмаска кирәк үзеңне күрсәтергә дөньяга, әйме? Теләгән хыял менә эшли торган эшләрне эшләп калырга кирәк дип әйтәм инде. Җырларда да бит әйтәләр инде, эшли торган эшләрне эшләп китте инде. Әйе. Без бит бу тормышта бер яшибез. Ул бит безгә эмоциялар, ощущениялар күпме бирә. Килешәм, гүзәл. Менә сезгә тегене мондай төшенчә. Кеше нәрсә әйтер дип әйме? Әйе. Ул кешесендә күрәк инде. Бу ничек? Бу без аны гүзәл без син белән бер сөйләшкән бу тема турында. Бу безнең совет шырыннан калган тәрбия. Русчаның что соседи скажут. Ул шулай дип, что соседи скажут, әйме, монда кеше нәрсә ул да шулай. Бұл киініп келелі нормально кіші нәрсе едігі. Мұна шындайлар бар еді. Біліп, кіші нәрсе өйтір.
Бигерәк тә бу татар халкында, татар гаиләләрендә бик таралган шундый күренеш бит инде, кеше нәрсә әйтер, ул нәрсә дип әйтер, ой яхшы түгел, ой кешедән яхшы түгел дип. Менә чынлап та хәзерге вакытта менә бөтен күпләр моны аңлый, моның дөрес түгеллеген аңлый, шуңа күрә ничектер үз гаиләңдә дә буларны булдырмаска кирәк, ләкин үзеңнән менә шул әйберне кеше нәрсә әйтер дигән әйберне чыгарып ату бик җиңел түгел. Авыр. Бик авыр. Ничәсе? Хәтта менә блогерлык темасында кузгаттык бит инде, блогер буларак та син берәр әйбер яздырасың, шунда ук карыйсың, мондай ниләрне кеше көлер инде. Записывать итеме. Кеше көлер инде, кеше ямьсез дип әйтер, кеше бигрәк сөйләп белми дип әйтер. Егерне төрле уйлыйбыз, шулай бит менә. Но кеше шулай дип әйтергә тиеш тә как раз. Бу әзгенә кешенең үзендә самокритика булырга тиештер дип уйлыйсың. Ул неуверенность. Яздырдың шыгар. Ул как раз синең нинән күренә. Анда нәрсә, дөрес әйтмәдең, күлсеннәр синнән. Дөрес әйттең, о, монда синең дөресеңнән синнәрем шаккатсыннар монда. Ну, түгел. Ну, ладно инде. Дәвам итмим инде. Бу ладно, дәвам ит. Конфетләнмәскә артык матурламаска кирәк, әйме? Егет кешеләрдә уверенность күбрәк дип әйтәсең кирәк, хатын-кызларга караганда анда яктан. Менә син психолог буларак да, тапшыруыбызны төгәлләр алдыннан, менә син психолог буларак да кешегә менә шушы үз критиканы әзгенә киметер өчен нинди киңәш бирер идең? Менә без бит инде күп әйтәбез, безгә обещаниялар бирәбез. Мин шулай эшлим, мин булай эшлим, теге эшлим. И без аны артка чигәбез. Шоклар кебек җыеп булай итеп барабыз, мулай эшлибез, теге эшлибез дибәйме? Сез аны просто алыгыз да эшләгез. Уялмагыз, курыкмагыз, кеше критикасына прям обращать итмәгез, тотыгыз да эшләгез. И барысы да получится. Пусть беренче тапкырдан килеп чыкмасын, икенче тапкырдан килеп чыкмасын, әйме? Но өченчедән тапкырдан бит ул. Чынлап та килеп чыгачак. Нәрсә дә булса да. Анысы шулай инде. Да, үзегезнең хыял. Кемдер путешествовать итәргә мечтает, әйме? Ул бит әгәр дә уйласам бит аны бөтенсен булдырып була. Юк, анысы шулай. Бездән тора бит. Юк, мин килешәм моны белән, мин зона комфорта дигән ни төшенчә. Ул дөрес әйбер ул. Мин нәрсәгә чыкмыйм моннан, мәсәлән, мин моны әйтәм, миңа психолог та кирәк, мин ялкау. Давай, Роберт, ты сможешь, просто выйди из зоны комфорта. Миңа үстән карыйлар шулай, мин ятам. Я знаю, мет. Аматор яшәргә яратасыңмы? Ну просто я просто не хочу. Именно ты говоришь, ты хочешь красиво жить? Я живу красиво. Научи, я говорю, иди сюда. Я тогда мында. Ике ялкау уже, понимаешь? Жоқ, ул дөрес нәрсә. Әгәр дә мин ялкаулыкны җиңсәм, мин чыгып китәм, мин яңа әйберләр эшлим. Анысы шулай, валлаһи. Ләкин мин менә күп өлешем менә, бу вакытның күп өлешем мин барыбер ятам менә. Мин ялкау. Мин үлчә красы кирәк. Ләкин аны ягырга иренә. Ягырга кирәк. Күрәсең, күп эшләргә кирәк. Менә мәсәлән, элек ничек битәйме? Телевизорны иди переключи телевизор дияләр битәйме? Канал алыштырайм, син киләсең, пытык алыштырасың. Шулай бит инде, кемдер ачу чыкты бит инде, шулай дитергә. Иде пульт ясый әле просто. Басып алыштыралар. Баласын да тик җибәрәсе телевизор янына дигән нәрсә ыргытасы да юк бер нәрсә. Менә лень это двигатель прогресса, шулай бит инде. Хай, аны алай юк дип әйтмә инде син. Лень и мозги барыбер кирәк, әйбәт. Совсем ялкау кеше, әгәр дә белем алмаса, ул бу әйберләргә ничек барып җитәр? Аны бит уйлап бетерергә кирәк, аңлыйсыңмы син? Әгәр дә кеше совсем сонтый булып калса, ялкаулыгы аркасында, ул прогрессны ничек дәвам иттерсез? И вообще мине кулым авырта, Роберт. Җәмәгать, гомумән мондый эфирлар тарихында беренче тапкыр нәкъ менә сезнең алдыгызда, Казаныбызда, гомумән Татарстаныбызда bir ялкауга артык булачак. Демәк, шибәр туташ булудан кала, әле ул безнең психолог та, массажист та, риэлтор та, блогер да. Бу нәрсә турында сөйли, дуслар. Сез дә иренмичә төрле юнәлештә эшли аласыз дигәнне дәлилләп тора һәм төрле юнәлешләрдә эшләүдә сезгә әле шул ук вакытта матур булып калырга да комачау итмәячәк. Менә дисәң сезгә. Моның ачык дәлиле. Мин килешәм синең сүзләр белән, кушылам синең сүзләргә. Мин нәрсә әйтмәкче идем? Мондый шибәр кыз хатыннар арасында, кыз хатыннар димин, ладно? Давай, дальше. Хатын кыз димин, ладно? Хатын женщина говорит, кыз хатын девушка говорит инде.
Мин дә яшәрәм, мин дә шиберләнәм. Массажını ясарга unutma. Көн сайын Конечно. 30 көн дәвамында. Роберт. Да, бер ай димәк. Марафон начинается. Марафон начинается. Җәмәгать, ассаламу алейкумнар. Пока-пока. Ясы очрашуларга кадәр, Лесен, сиңа 1000 миллион, Рәхмәт. миллион 200, Үзегезгә рәхмәт Миллиард. чакырган өчен, серьезно. миллиард 1, 50 миллиард рәхмәт. Ярыймы? Сезгә дә Саный рәхмәт. белмиyor. Рәхмәтләр яңгыр яусын. Күк Фейерверк. монда бер ялкауга артыграк күрәсең ничек. Сиңа кайтсын ялкаулыгы. Кайтмый инде монда инде.